Исәмісіз, жұмға 10 май күні вақиғалары білән эфирда Татарстан хабарларының кешке шығарылышы студияда мен Фәнис Камал, бүгін біздің программада. Қозанға Гвинея-Бисау Республикасы президенті келді. Татарстанға сәфәр нәрсәні көзді тұтан енді қызметтәшілік турында сөз бара. Гүлназ Сайфетдинова шул хақта. М12 трассында ергенде ақша төлемес үшін машинаның номерларын қоплайлар. Ондайларға нендей жаза қаралған. Кто-то, так сказать, играет в русскую рулетку, так сказать, попался, не попался. Кто-то там считает, что им дешевле проезд по штрафам. М12 трассасында ұйыштырылған рейдта Илдар Сафирында болып қайтты. 101 yaşын тудырған yoqташыбыз Фатих Хамидуллин бейік жеңу бәйрәмін Мәскеудің Қызыл мейданында қаршылады. Письма получали, мы письма посылали. Всяко было, в окопах сидели. Бейік жеңуге зор үлеш күрткәннәр турында. Мәскеуден Алия Хайриддинова репортажы. Олар жеңу варислары. Спартакиадаларны үттік, волейбол. Мен енді міне волейболлар ойнадым, аннары канат тарттық біз. Қозанда оқушы кадетлар һәм суворовшылар үшін ұйыштырылған жиын хақында. Индира Хусейнова. Татарстанның гидрометеорология үзәгендә һава торышының кабат начараю турында кисәтәләр. Иртәгә көчле җил була, аның тизлеге секундына 23 метрга җитәргә мөмкин. Киләсе төндә 5-кә кадәр салкынайта, кырау тушу ихтималы бар. Иртәгә дә салкын, яңгыр, җепшек кар явачак. Төнлә 0 градус тирәсе, көндез +7дән 12-гә кадәр генә. Явым-төшем якшәмбедә көтелә. Арктикадан кергән циклон республиканы тулысынча кулачлап алды. Татарстанның интерактив һава картасы на карасак, көндез Бүгілме, Әлмәт, Ярчаллы һәм Түбән Кама районнарында температура +6, +5 градус кына торды. Синоптиклар киләсе атнада да жылы булмаячак ди. Республикада язгы салкыннар инде 10 көннән артыкка сузылды. 3 майдан социаль учреждениеләргә кабат җыллык бирү карары кабул ителгән иде. Хәзер 1329 балалар бакчасы, 1302 сырхаухана хастахана, 54 социаль оешмада җыллык бар. Әмма барлык биналарга һәм торак йортларга аны кабат биреп булмый диләр төзелеш министрлыгында. Котельняларда ремонт башлангач, аларны яңадан эшләтеп җибәрә алмыйлар. Бу ел башыннан яңа ачылган М12 трассасыннан түләүсез йөрүче 700-дан артык машина хуҗасына штраф салынган. Гадәттә алар номерларын каплый яки бөтенләй алып куя. Шулай ук радарны алдый торган электрон җайланма кулланалар. Хәзер май еллары трассада активлык арткан чор. ЮХИДИ инспекторлары автодор хезмәткәрләре белән берлектә рейд оештырды. Кагыйдә бузучыларга 5000 сум штраф салалар. Безнең иҗат төркеме эшләгән вакытта ничә машинаны эләктерделәр. Бу хакта Илдар Сафиуллин. Бу М12 трассасының Кайбыш районы аша узатырган өлеше. Рейдка чыккан ЮХИДИ инспекторлары һәр транспорт чарасын ерактан ук бинокль белән күзәтеп тора. Кыйып яңгыр яуса да бөтен игътибары юлда. Узак көтәргә туры килмәде. Мәскәү ягыннан кайтучы газельне туктаталар. Машинаның номеры өлешчә капланган. Бу закон бузуды инспекторлар. Беркетмәтсиләр, штраф 5000 сум. Менә бу йөк машинасының номерлары үз урынында. Беренче карашка барсы да тәртиптә кебек, тик чынлыкта автомобильгә махсус җайланма куелган. Шуның йогынтысында номер радарлар һәм күзәтү камераларына күренмәй. Машина йөртүчегә 5000 сум штраф түләргә туры килә. Бу җиңел машинада инспекторлар яныннан туктамыйча үтеп китә алмады. Аның гомумән номерлары юк. Документлардан аңлашылганча, ир кеше автомобильне сатып кына алган, яңадан теркәлгәнче номерсыз йөрү хокукына ия. Машина хуҗасына штраф салынмый. Транспорт чарасының номерын капларга һәм алып куярга ярамый. М12 түләүле трассында номерсыз йөрү икеләтә кагыйдә бузу булып санала, чөнки машина хуҗасыннан акча түләтеп булмый. Ул бушлай йөри дигән сүз. Инспекторлар шундыйларны ачыклый да. Мы видим устройство, это откидывающиеся номера. Номерларны каплый торган җайланма ясыйлар. Ул махсус кнопка ярдәмендә күтәрелә, төшерелә. Инспекторлар очраса, номерны күреп була торган итеп куялар. Кышын кар, әҗәен пычрак белән дә каплыйлар. Закон нигезендә М12 трассасында йөрүчеләр акча түләргә тиеш. М12 трассында күзәтү камералары күп, номерларын каплап йөрүчеләр турында мәгълүмат кизү торучы инспекторларга җиткерелә. М12 трассасы ачылганнан соң 4 ай эчендә 700-дән артык машина йөртүчегә штраф салганнар.
Кто-то, так сказать, играет в русскую рулетку, так сказать. Кайбер кешеләр эләксәм эләгәм, эләкмәсәм юк, номерны каплагач акчаны янга калдырам дип уйлый. Чувашида 6 рейд оештырылды. 22 кагыйдә бузучы ачыкланды. Татарстандагы 3 рейд вакытында 50 тәртип бузучы җәзага тартылган. Штраф 5,5 мең сум. Әгәр кеше кабат кагыйдә бузса, 1 айдан 3 айга кадәр машина йөртү таныклыгыннан мәхрүм ителә. Транспортные средства перегоняются. Рейд барышында тотылучыларга юл бәясендә штрафында түләргә туры килә. М12 трассасы Россиянең 5 төбәге аша үтә. Кайбер машина йөртүчеләр акча түләмәс өчен төрле кыңгыр ысуллар уйлап таба. Һәм андыйларны ачыклау өчен инспекторлар даими рәвештә менә шундый рейдлар оештырып тора. Кайбер районнан Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Келесі отнада Қозанда зур холығыра вақиға өтешек Россия Ислам дүниясы Қозан форум иқтисады жиыны ол 14 майда ашылып, 19-на қадар дауам ете. Бүгін форумда қатнашушыларға һәм қонақларға Владимир Путин сәлемлеу хатын юллаған. Россия президенті белгілі бұзғанша Татарстан түрлі өлкелерді үсіш бойынша зур мөмкинлекләрен һәм җитди мөнәсәбәтен күрсәтә. Аның илдәге бердәмлекне ныгытуга керткән өлеше шуның ачык дәлиле. Россия мөселман илләре белән берлектә дөньяда гаделлек һәм тигез хукуклы мөнәсәбәтләр урнаштыруга йөз тота. Россия Ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеменең чираттагы утырышына зур өмет баглыйбыз дигән Владимир Путин. Қозан форумына делегатлар келесі отнада келе башлай. Бүгін Татарстан рейсі Рустам Минниханов онда қатнашырға Гвинея-Бисау республикасы президенті Умару Сисоку Эмбалны шақырды. Африка дәүләте башлыгы эшлекле сәфәр белән бүгін ертең Қозанға келген иде. Ул республика рейсі белән очрашты, шулай ук башкаладагы берничә урынга барды. Бу көннәрдә Умару Сисоку Эмбалу Россия президенты чакыруы буенча җиңү көне тантаналарында катнашкан. Мәскәүдән Қозанға юл тута. Татарстанга узган атнада Рустам Минниханов Гамбиягә сәфәре вакытында чакырган була. Бүгінгі шырашуларына Гүлназ Сайфетдинова күзетті. Абдулла Тукай исемендәге халыкара аэропортта Гвинея-Бисау республикасы президентын Татарстан рәисе шәхсән каршы алды. Кунак безгә Мәскәүдән килде. Башкалада җиңү көне тантаналарында катнашкан Россия президенты белән очрашкан. 2 года назад появился новый IT-парк по центру. Умару Сисоку Эмбалыны Бәшир Рәмиев исемендәге IT-паркка алып бардылар. Аны Рустам Минниханов үзе озатып йөрде. Кунакны биредәге мөмкинлекләр белән таныштыралар. IT-компанияләр, бизнес-проектлар, инвестиция фондлары вәкилләре эшчәнлеге кызыксындыра. Бүген Татарстан белән Гвинея-Бисау арасында товар әйләнеше бөтенләй юк, әмма эшлекле мөнәсәбәтләр урнаштыруны күздә тоталар. Гвинея-Бисау яшьләре өчен Татарстан ят түгел, аннан килеп укучылар бар. Казан федераль университетында Гвинея президенты алар белән аралашты да, уку йортының тарихы белән таныша, аның өчен экскурсия үткәрәләр. Соңыннан Казан Кремлендә республика рәисе кунак белән аерым аралашты. Халыкара мөнәсәбәтләр катлаулы шартларда Рустам Минниханов бу сәфәрнең әһәмиятен ассызыклый. Африка илләрендә Казанда эшләнүче Ми вертолетлары һәм КАМАЗлар турында яхшы беләләр. Машина төзелеше, нефть химиясе, авыл хуҗалыгы, инновация юнәлешендә үсеш мөмкинлекләре бар. Мөнәсәбәтләрне җайлау өчен Казан икътисади форумы нәтиҗәле булып санала. Ул киләсе атнада башланачак. Рустам Минниханов Умару Сисоку Эмбалыны шунда чакырды. Мы обязательно сейчас организуем рабочую группу, я отправлю. И после, согласуя с вами время, мы прибудем в вашу прекрасную страну. Мин бу очрашуга бик шатмын. Россия белән хезмәттәшлек кысаларында Татарстан белән мөнәсәбәтләрне ныгытырбыз дип уйлыйм. Гвинея-Бисау президенты кичәге очрашу вакытында президент Владимир Путинның Татарстан турында җылы сүзләр әйтүен билгеләп үтте. Бу дәүләттә төп тармак авыл хуҗалыгы, ил урманнарга бай, аларда балык күп. Россия компанияләре андагы тирән нефть ятымаларын эшкәртү белән кызыксына. Президент Рустам Миннихановны үзләренә чакырды. Гүлназ Сайфетдинова, Яңа Гасыр каналы. Гвинея-Бисау президенты Казан форумның әһәмиятен аерым билгеләп үтте. Әлегә җыен безнең ил белән республика арасында икътисади мөнәсәбәтләр урнаштыруда зур роль уйнаячак ди ул. Cet forum économique de la coopération islamique. Татарстан башкаласында узачак вакыйгаларның мөселман илләре арасында хезмәттәшлекне тагын да ныгытуына ышанам. Ислам дәүләте булган безнең Гвинея-Бисауда Казан форумда катнашачак, аның эшеннән читтә калмый.
Рустам Минниханов Михаил Мишустинны Россия хөкүмәте рәисе вазифасына кабат раслануы белән тәбрикләде. Котлыйбыз, Михаил Владимирович, бу Владимир Владимировичның сезгә булган зур ышанышы. Алдыгызга куелган барлык бурычларның үтәләсенә ышанам дип язган Татарстан рәисе социаль шелтәрдә. Бүген Дәүләт Думасы Михаил Мишустин кандидатурасын премьер-министр вазифасына раслады. Президент Владимир Путин указны имзалаган. Бүгін Казанда Россиянең җиңү варислары дип аталган хәрби спорт җыены тәмамланды. Ул җиңү бәйрәменә багышлап уздырыла. Быелгы ярышларны Казанның юридик институты оештырды. Күптән түгел әлеге уку йортының 50 еллык юбилее булды. Җыенның максаты яшьләрне ватанпәрвәрлек рухында тәрбияләү һәм киләчәктә илнең терәге булырдай алмаш әзерләү. Башкалага 10 көнгә Россиянең төрле шәһәрләрендә укучы кадетлар һәм суворовчылар җыелды. Татарстан, Мәскәү, Санкт-Петербург, Астрахань, Грозный, Самара, Читадан килделәр. Республикадан Алабуга суворовчылары йоклады. Бу хакта тулырак Инзилә Хусаинова. Төз буйсын ышанычлы адымнар, горур кыяфәт, тигез бер сафка тезелеп кадетлар һәм суворовчылар атлый. Султан Таһиров Алабуганың Суворов хәрби училищесында 2нче курста белем ала. Әтисе полициядә хезмәт итә. Улы да аның юлыннан китәргә булган. Казан юридик институтына укырга керергә хыяллана. Мондый җыеннар чыныктыра ди. Миңа бер зур опыт бирде. Яна дусларны таптым. Миңа бик ошады кырга чыгарга, лазертаг уйнадык. Бер көн кыр лагерында яшәгәннәр. Волейбол, футбол, йөзү кебек спорт төрләрендә ярышалар. ГТО нормаларын тапшыралар. Киберспортта да осталыкларын күрсәтәләр. Егетләрне физик яктан гына сынап калмаганнар. Иҗади конкурсларда оештыралар. Татарстаннан Алабуга егетләре 2нче урында. Спорт ягыннан без спартакиадаларны үттек, волейбол. Мин инде менә волейболлар уйнадым, аннары канат тарттык без. Бергә шуннан 2нче урын алдык, волейболдан 3нче урын алдык. Бөек җиңү яулаган бабаларының дәвамчыларын Россия һәм республика җитәкчелеге тәбрикләде. Ватанпәрвәрлек рухында тәрбияләнгән буын ил терәге диялар. Вы всегда должны быть достойны высокого звания наследников победы. Сез бөек җиңүнең лаеклы варислары булырга, өлкән буын турында истәлекләрне онытмаска, туган илебезне сакларга тиеш. Бүген сез барыгыз да җиңүчеләр. Это огромный вклад в дело безопасности нашей замечательной страны. Бу җыен илебезнең иминлеген саклаучыларны әзерләүдә мөһим роль уйный. Сез ватаныбызның лаеклы уллары. Барыгызны да җиңү көне белән котлыйм. Һәрвакыт Россиянең горурлыгы булыгыз. Искренне желаю вам успехов. Беренчелекне Читаның Суворов училищесы командасы яулады. Монда килгәч бердәмлек хисен тойдык. Үзебезне сынап карый алдык диләр. Чувства и навыки, которые я приобрел здесь. Монда алган күнекмәләр тормышта ярдәм итәр дип уйлыйм. Без тарихны белүебезне дә исбатладык. Спорт белән дус булганыбызны да күрсәттек. Ата-бабаларыбыздан үрнәк алып үсәбез. Җиңү варислары җыены 7нче ел рәттән Россиянең төрле шәһәрләрендә оештырылып килә. Казанда тәүге тапкыр үтте. Төп максат яшь буында ватанпәрвәрлек хисен тәрбияләү һәм киләчәккә ышанычлы алмаш әзерләү. Җиңү варислары байрагын Мәскәүнең Россия Эчке эшләр министрлыгы университетына тапшырдылар. Киләсе ярышлар шунда узачак. Инзилә Хусаинова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Росгвардиянең Татарстан буенча идарәсендә Бөек Ватан сугышы ветераннарын кутладылар. Каһарман Мануил Дәүләтшин белән Ленинград камалышында булган Валентина Маркина янына әлеге оешманың республикадагы җитәкчесе Рөстәм Гомәров бара. Мануил Дәүләтшин отставкадагы милиция полковниги, олы яшенә карамастан ул барлык хезмәттәшләренең исемнәрен хәтерли. Аның үсмер чагы авыр сугыш елларына туры килгән. Кешеннән килгәнчә тылдагы хатын-кызларга булыша. 1944 елны 17 яше тулгач үзен дә армия 45 августында Япония сугышында да катнашкан. Всего самого наилучшего, крепкого вам, доброго здоровья. Со светлым праздником. Айтып шөйле юк. Рахмат бир зур итеп приняли меня. Спасибо. Рахмат. С праздником вас. Мәскәүдә яшәүче каһарман якташыбыз Фатих Хамидуллин үзенең 101 яшен билгеләп үтте. Җиңү көнендә ул Кызыл мәйдандагы парадта катнаша, бәйрәмгә алдан ук әзерләнеп куйган. Парадка киясе, кителе, орден медальләре фатирының түрендә эленеп торды. Кан кыйгыч сугышта Фатих Хамидуллин 3 бер туган абыйсын, дустын югалткан. 100 яшьләр ветеран белән Алия Хайретдинова аралашты. Бу ике орденне фронтта менә бирделәр да
Birinci Белорусский фронт. Бүйік ватан сугышында катнашкан, аның бүтін ошчысын татыган Фатих Хамидуллин иң кадерле истәлекләре белән уртаклаша. Җиңү парадына дип әзерләп куйган кителендә орден, медальләр балкый. Һәрберсе бик кадерле, һәрберсенең үз тарихы. Күптән түгел Фатих Хамидуллин 101 яшен билгеләп үткән. Бер гасырдан артык яшәсә дә ул төз гәүдәле, әле дә хәтере яхшы, фикерләре төпле. Каһарман якташыбыз Буа районында туган. 30-нчы елларда гаиләсе белән Урта Азиягә күченәләр. 43-нчы елда Фатих Хамидуллин фронтка китә. Штурм төркеменең взвод командиры ярдәмчесе булып хезмәт итә. Я свой взвод поднял, в атаку пошли мы. Взводымны алга таба барырга өндәп дошманнарга һөҗүм башладык. Шул вакытта янымда баручы дустым Шурик каттылар. Самаркандтан иде ул, ятып калды ул. Үлгән булырга тиеш, бүтән күрешмәдек. Берничә адым ясагач үзем дә яраландым. Менә шул һөҗүм өчен 7 ай ярым вакыт узгач туган йортыма батырлык өчен медале килеп төште. Через 7,5 месяцев домой мне прислали медаль за отвагу. Җитди ярадан соң Фатих Хамидуллин госпитальгә эләгә, соңрак өенә кайтып дәвалана. Гомере буе аппак күгәрченнәр үрчеткән егет бөек җиңүнең дә якынлашуын сизеп яши. Әмма ярты ел узгач эш кайгы кәгазе килгән йортка кабат повестка җибәрәләр. Сидят 3 сестры и мама плачет. Мама плачет, говорит, вот... Үч апам, әни утырып еладылар. Тагын повестка килде. 4-нче тапкыр кайгы хатын алырга язгандыр инде дип елады әни. 45-нче елның 10-нчы гыйнварында киттем. Хатлар язышып тордык. Төрлесе булды. Салкын окопларда да ятырга туры килде. Буларны искә алу бик авыр. Ой, как это, если бы ты знала, как это все это тяжело рассказывать. Фатих абый туктап бераз тын ала. Оннан соң татарларга хас булган кунакчылык белән безне аш бүлмәсенә чакыра. Якташыбыз инде 10 ел Мәскәүдә яши. Монда ул үзенең хатынын җирләгән, улы Төркиядә көн күрә. Ялгызлык аны сындырмаган. Улы яшенә карамастан Фатих Хамидуллин әле дә кибетләргә йөри, хәтта ашарга да үзе пешерә. Лапша, сам варю, конечно, кто же мне варит? Ризык янында Фатих абый кабат сугыш белән бәйле истәлекләргә чума. Немец авылына керүләре турында сөйли. Там же Геббельс как работал. Геббельс рус солдатлары мөгезле килеп үтерәләр генә дип сөйләп йөргән. Шулай бер йортка кердек. Әле плитәләр дә җылы иде, хуҗалары чыгып киткән, ашыйсы бик килә иде. Бакчадан бәрәңге казып алдык. 3 солдатка бер чилектә пешердек. Аның тәме әле дә авызда тора. Ведро на троих варили, ели картошку. Вкусно было? А? Вкусно. Не то слово. Җиңү язын Фатих Игнатулла улы Бранденбургта каршылый. Мәскәүдә узган парадта катнашмый, туганнары янына ашыга. Әнисенең күгәрченнәренең зорыгып көткәнен йөзләрчә чакрым ашада сизә. Радовались, радовались. Берегли мои. Шотландылар, минем күгәрченнәремне дә саклаганнар, кайтачагымны сизеп яшәгәннәр. Бәйрәм алдыннан Фатих Хамидуллинны Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов исеменнән премьер-министр урынбасары Рауил Әхмәтшин котлады. Бүләкләр белән бергә эшпешмәк пәрәмәчләрен дә китергән ул. Туган яктан килеп торган мондый сәламнәр герой якташыбыз өчен бигрәк тә кадерле. Мәскәүдән Алия Хәйретдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Җиңү бәйрәме көннәрендә сугыш каһарманнарын котлап кына калмыйлар, аларның иминлеген дә кайгырталар. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы вәкилләре Бөек Ватан сугышы ветераннары яшәгән йортларга барды. Һәрбер өйгә янгын турында хәбәр итүче җайланма урнаштыралар. Беренче булып Казанда сугышта катнашкан 98 яшьлек Александр Малов янына килделәр. Ул танылган журналист һәм язучы да. Каһарманны җиңү бәйрәме белән тәбрикләделәр һәм куркынычсызлык чараларын аңлаттылар. Слава Богу, не случалось. Моңарчы минем фаҗигале хәлгә тарыганым булмады. Алга таба да Ходай күрсәтмәсен. Безнең иминлегебезне кайгыртканыгыз өчен рәхмәт. Үзебез дә игътибарлы булырбыз. И не дай Бог, чтобы аппаратура ваша не сработала. Бу көннәрдә Казанга килүчеләр игътибар итми калмагандыр. Урамнарда җиңү бәйрәменә багышланган совет чоры плакатлары урнаштырдылар. Алар автобус тукталышларында, реклама токталарында урын алган. Әлеге проектны Россия хәрби тарихи җәмгыятенең Татарстан бүлеге тормышка ашыра. Аның җитәкчесе Әзгат Сәфәров плакатларны 1000 еллык мәйданда Татарстан, Пушкин, Мәскәү урамнарында, Уң як булакта һәм җиңү паркы янында күрергә була. Әйтик, 1944 елга караган бу сурәтнең авторы Алексей Кокорекин. Монысы рәссам Виктор Ивановның 1945 елгы иҗади эше. Аларда яшь каһарманнар сурәтләнгән. Бу плакатлар безне теге вакытка возвращать итәләр. Безнең балачагалар онытмайлар.
теге заманнан, теге безнең ветераннарны алар онытмайлар. Я представляю людей. Әлеге рәсемнәргә карагач, анда сурәтләнгән каһарманнарның һәм бу йөзләрне җиңү язында күргән кешеләрнең хис кичерешләре күз алдыма килә. Мондый плакатлар халыкка өмет биргән, бөек җиңү турында хәбәр итеп, сугышта катнашучыларны данлаган. Бик ошый, балалар да сорай. Менә сөйләп бирәм инде сугыш турында. Bizim babaylar turunda, әби babaylar turunda. Җиңү парадының матурлыгы кызларда. 1000 еллык мәйданында узган тантанада Бөтен Россия дәүләт юстиция университетының Казандагы филиалы студентлары да чыгыш ясады. Алар мондый чарада 2нче ел рәттән катнаша. 50гә якын туташтан торган коллектив үзләренең шибәрлеге, көләш йөзле булуы белән игътибарны җәлеп итә. Монда чыгыш ясау өчен катгый таләпләр бар. Физик яктан нык, көчле булудан тыш, укуда да өлгеррәк кирәк. Кызлар парадта нинди хисләр кичерә, танышырга теләгән егетләргә ничек җавап бирәләр? Әлеге туташлар белән Илдар Софилин аралашып кайтты. На марше принимают участие студенты Всероссийского государственного университета юстиции. Әлеге кызларның көчле адымнарыннан җир селкенеп куясыман, нурлы йөзләреннән күзләр камаша. Азалия Ахметова. 9 май үтсә дә парадтагы хис кичерешләр онытырлык түгел ди кызлар төркемен әйдәп баручы Азалия Ахметова. Ул кадет мәктәбен тәмамлаган сержант, хәрбиләрчә төгәллек ярата. Парадта катнашуыбызның төп максаты каһарман бабаларыбызны данлау ди кызлар. Минем дәвәтием Халиков Габдулхай Берлинга барып җитте. Һәм мин монда рәхмәт әйтәм. Без хәтерлибез һәм горурланабыз. Минем дәвәтием Саматов Сали Саматович. Мин аның белән горурланам. У сугышта катнашты. Минем өчен парадта катнашу зур хөрмәт. Кызлар, тагын бер мәртәбә кабатлыйбызмы? Кап-кара костюм, аппак күлмәк, кызлар өчен бу күнегелгән форма. Алар көн сайын шулай укырга йөри. Менә аяк киемнәренә игътибар зур. Аның баулары сүтелеп, парад вакытында аяктан төшеп калу очраклары булгалый. Шуңа кызлар шнурсыз туфлилар сатып алган. Менә видеода күренгәнчә, Пермдәге тантанада шундый хәл булган. Парадта атлап барган бер кызның аяк киеме асфальтка килеп төшә. Тик ул сынатмый, ялан аяк булса да ышанычлы адымнарын дәвам итә. Баулары шишеләде. Мин әйтәм, 2 мәртәбә бәйләгез. Төшмәс өчен. Алар гел бер мәртәбә генә бәйләп куялар да, ансысы инде шишелә дә инде андары төшә башлый. Әлеге кызлар парадтагы гүзәл затлар арасында итәк киеп чыгыш ясаучы бердән-бер коллектив. Шук егетләр мондый нәзакәтлеккә битараф калмыйча шаярырга җаен таба. Тик юрист кызлар тиз генә бирелә торган түгел. Мондый шибәр һәм кыю кызлар күңелен бер очрашуда яулап була димени. Потому что они сами боевые. У нас характер есть. Урысу кызы София Кулагина укуны тәмамлагач тикшерүче булып эшләргә ниятли. Күнегүләргә көн сайын сәгатьләр буе йөри торгач, аяклар, билләр дә орта башлый. Парадтагы тантаналы мөхиттә дулкынланудан бөтен сызлаулар юкка чыга. 2000 человек когда собирается. 2000-дән артык кеше парадта катнаша. Генерал каты итеп кычкырып әмер биргәч, үзеннән үзе үрә катасың. Хәзерлек дәрәҗәсе югары булгач, үзеңне ышанычлы хис итәсең. Бу бик зур горурлык. Әниләр өчен, әниләр горурлана бит инде минем өчен. Шуңа күрә бик шат. Люди кричат: "Давайте, девочки, вы лучшие". Әфәрин кызлар дип кычкыралар. Аяк астында су, яңгыр явып тора. Без бернигә карамыйча алга барабыз. Күңелдә искиткеч тойгылар. Юристлар әзерли торган уку йортында кызлар батальоны узган ел оешкан. Хәрбиләр кебек үк һәр чак ватанны сакларга әзер булу төп бурыч. Парадта катнашу күпләрнең хыялы. Анда укуда да, җәмәгать эшләрендә дә актив булган зифа буйлы кызларны гына стайлап алалар. Аяк күтәрү генә ул бит эш үзе җиңел, но тип-тигез күтәрү, ансысы менә авыррак. Барыбер бит алар бөтенесе хезмәт итәләр, кем следственный комитетта, кем прокуратурада. Анда бит инде барыбер шул военный дисциплина. Парадка әзерлек күнекмәләре кыш буе спорт залында көннәр җылкач урамда уза. Кызларның һәммәсе дә бишлегә генә укый. Алар бер-берсенә шул кадәр ияләшкән, хәтта камерага сәлам биреп, елмаюлары, кул изәүләрдә бер дулкында башкарыла. Раз, два, три. Киләсе ел аеруча җаваплы булачак ди кызлар. Бөек җиңүнең 80 еллык уңайыннан юбилей парадында катнашырга әзерләнәләр. Илдар Софиуллин, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы.
Түбән Камада Аккайын мәчетендәге төзелеш эшләренең күп өлеше башкарылган. Хәзер иман йортын ташлыйлар, бинаның диварлары ачык төсләрдә булачак. Кирпечләре монда намазлык кебек итеп салалар. Мәчет 2019 елдан бирле иганәчеләр ярдәме белән төзелә. Ул 400 кешегә исәпләнгән. Проекты башка гыйбадәтханәләрдән аерылып тора. Бина заманча архитектура үрнәгендә торгызыла. Беренче чиратта физик мөмкинлекләре чикле кешеләр өчен шартлар булдыру күздә тотылган. Мәчет койма белән уратып алынмаячак. Ул һәркем өчен ачык була. Бирдә парк, ял итү зоналарында ясау каралган. Мына ул намазлык. Мына аның рәсеме. Намазлыкның шуңа күрә мына шундый безгә 721 намазлык кирәк безгә мына шундый. Бөтен мәчетне каплар өчен. Бүген көнне без уйладык ортасына мына шундый яшел бер мотор глазурированный кирпич куярга. Җомга хәбәрләре шундый булды. Рекламадан соң Айрат Шамс һава торышы турында мәгълүмат җиткерер. Сау сәламәт булыгыз. Внедорожники премиум-класса Exit VX в Канавто с выгодой до 1 миллиона 380 тысяч рублей. Новейшие системы безопасности и высочайший уровень комфорта. 7 лет гарантии. Пройдите тест-драйв в Exit-центре Канавто. Теперь присоединиться к электрическим сетям проще, чем кажется. Зайдите на сайт сетевой компании, авторизуйтесь, подайте заявку на техприсоединение и следите за ее исполнением с мобильного устройства. Сетевая компания с заботой о каждом, с энергией для всех. Это вы подключились к спутниковому ТВ, телекарта по акции умножаем на 10 и сразу получили на счет в 10 раз больше первого платежа. И никаких фокусов. О телекарте и акцию умножаем на 10 вы всегда узнаете на телекарта.тв. Подключай, в 10 раз больше получай. 24 май. Филармония. Хамдуна Тимиргалиева истәлегенә җомга концерты. Ящикләве 6+. Муравьи везде и всюду. Надоели, просто жуть. Ты возьми Великий Воин и про них совсем забудь. Поможет и в саду, и в доме. Запомните, Великий Воин. ЖК «Новый свет» от Акбарсдом. Квартиры с патио и террасами от 18 тысяч рублей в месяц. Акбарсдом, дом там, где мы. Может, сама в аптеку сходишь? А я и так все сама. Приложение Фармет установила. Лекарство забронировала. Тебе только забрать. Установи приложение. Получи промокод в подарок. Какой ты у меня самостоятельный. Exit. Желаете большего? Достигайте лучшего. Только в мае. Премиальные внедорожники Exit с преимуществом до 1 миллиона 380 тысяч рублей. Подробности в Exit-центре РФТ 207 2080. Футбольный клуб «Рубин» приглашает вас на матч 11 мая в 14:00 на стадион Акбарс-Арена против команды Ростов. Билеты в кассах стадиона и на сайте tickets.rubin-kazan.ru. 0+. С 4 по 12 мая в клинике варикоза нет. Прием флеболога под контролем УЗИ всего 990 рублей. Звоните 8 843 558 22 15. Вахапов фестивале тәкъдим итә. Яшь башкаручылар конкурсы җиңүчеләрен игълан итү тантанасы. Программада фестиваль йолдызлары һәм яңа лауреатлар чыгышы. 23 май Вахапов һәйкәле янында филармония бакчасы. Башлана көндезге 2-дә. Керү ирекле. Исәнмесез? Сезнең белән мин, Айрат Шамс. Киләсе тәүлектә Татарстанда һава торышында әллә ни үзгәрешләр булмаячак. Хәзер тулырак. Яндекс погода сервисы мәгълүматлары буенча Арча, Яшелүзән, Кукмарада булытлы, яңгыр явачак. Көндез температура +8-9, төнлә +2-3 градус. Буа, Апас һәм Шүпрәледә булытлы, яңгырлар фаразлана. Температура көндез 9-10, төнлә 4-5 градус жылы. Чистай, Мамадыш һәм Ширмешәндә булытлы, яңгырлы көн. Көндез +9-11, төнлә +4-7 градус. Яршаллы, Сарман һәм Әгерҗедә булытлы, яңгыр явачак. Көндез 8-10, төнлә 4-8 градус жылы. Әлмәт, Урысу һәм Лениногорск шәһәрләрендә температура көндез 10-12, төнлә 8-9 градус жылы. Монда да булытлы һәм яңгырлы.
Республиканың туристлык шәһәрләрендә дә яңгыр явачак. Зөядә температура көндез +9, төнлә якынча 3 градус жылы. Болытлы һәм яңгырлы булачак. Болгарда көндез +10, төнлә +6 градус тирәсе. Монда да болытлы һәм яңгырлы. Алабугада болытлы була, яңгыр көтелә. Температура көндез +9, төнлә +6 градус. Казанда болытлы, тәүлек буе яңгыр явачак. Температура көндез 9, төнлә 4 градус жылы. Атмосфера басымы 746 мм. Көнбатыштан секундына якынча 4 метр тизлектә җил. Дымлылык 74%. Җирнең магнит кыры бераз тутырыксыз. Әлегә шулар. Һава торышы нинди булуга карамастан, ялларыгыз уңышлы үтсен.